Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Ул 30 елдан артык гомерен тимерче һөнәренә багышлаган. Кулыннан йөзләгән деталь, төрле җайланмалар узган. Бүгенге көндә дә алачыгында армый-талмый хезмәт куюын дәвам итә. Сүзебез Буа районының Коммуна җәмгыяте тимерчесе Нәҗип Галәүтдинов турында. Алтын куллы оста белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Нәҗип абый 30 елдан артык көнозын кайнар ноктада. Хезмәт юлын башлаган алачыгында бүгенгәчә эшенең авырлыгын сизми, яратып башкара ул. Алны-ялны белми, урып-җыю чорында төннәрен дә, комбайннар эштән туктаганчы өенә кайтып китми. Тимерчелек канына сеңгән эшче вакыт белән исәпләшми хезмәт куя. Эшкә мин сәгать җиденче яртыларда киләм, җиденче 15 минутларда. Почти менә хәзер җиденче яртыга хәтле эшлим мин, җидегә хәтле эшлим. Әгәр дә ни булса, менә берәр нәрсә техника җимерелеп кайтса, анда җидеме, сигезме эшне эшләп бетермичә кайткан юк. Үйдәге эш омтылып тора. Бу һөнәргә аны бала чагында ук авыл тимерчесе Рәшит Гайнуллин өйрәтә. Шул гомердән Нәҗип абый куллары чүкегән кызган тимернең исәбе юктыр. Элек халык сорап ясаткан эш кораллары да бихисап була. Кайсына тәкмән, кайсына ни, бөтен авыл кешесе шушында иде. Хәзер инде замана үзгәрде. Һәр кибеттән күпчелек алалар, эскобасын да ни инде. Ну, барыбер әз-мәз булса да киләләр. Халык килә инде, нишлисең, халыкны борып җибәргән юк менә. Кырда эшләүче трактор-комбайннарның, тагылма җиһазларның детальләре тимерче алачыгы аша үтми калмый. Күп кенә хуҗалыкларда бу һөнәр ияләре инде юк та. Бу күренешкә аптырый Коммуна җәмгыятендә хезмәт куючы тимерче. Сельхозмашиналар барсы да шушы безнең тимерче аша уза инде. Вот. Менә хәзер дә шулай, кыш көне дә шулай тимерчесез авыл яши алмый. Тик менә яшьләрнең генә бу һөнәрне сайлыйсылары килми. Төтен, учак кызуына түзә алмый алар. Әлегә кадәр эш тәртибе белән кызыксынучылар булмаса да, лаеклы ялга киткәндә алмашка килүчене тимерче хезмәтенең барлык нечкәлекләренә төшендереп калдырырга риза, ди Нәҗип абый үзе. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыйров, Татарстан яңалыклары.